Дусларың акыллымы соң болай? Ә? Дусларың акыллымы? Белмим инде. Хәзер тикшерәбез. Смотря не дус. Смотря кайсына эләгерсең. Әле бит бер нәрсә дә эшләтмәделәр. Пока юк әйе. Пока бәлки сине ток белән. Тагы кайсы җирне Һәм кычкырып болгап ямьсез дип утырырга? көләргә дә ярый. Мишәрчә ничек була ул? Арттан. Арттан була. Арттан ни? Арттан арттан була инде ул. Әй. Мимо Мимо, мимо түгел. Лилия ишәк Юк. бар. О, нормально, да. Шалтыратма, башка шалтыратма. Барыгызга да сәлам, бу Шалтыратма тапшыруы, аның алып баручысы мин Лилия Кадырова һәм бүгенге безнең кунагыбыз Марат Яруллин. Мин кул Сәлам, чаба алмыйм инде. Кул чаба Мин алмыйсың? кул- Ни- ни- Чөнки мин нәрсә тотып тоткан торам. тор? Чөнки мин синең өчен дип специально футболка киеп килдем, син әзерме? Анда хәзер мин нәрсәләр күрәм, шундый әйбер кайчан күр, кайсын Ну давай, күргәнем дә юк. башта бу э, ни, разминка өчен Ау. э, нинди җырның сүзләре икәнен белергә кирәк. Мин үзем дә. Бәхетемне килә табасым. Әйе, кем җырлый? Кем җырлый соң? Айдар Акипов. Так, ярар, бик әйбәт. Әйбәтме? Ага. Ярар. Әйе. Ә менә бусын беләсеңме кем җырлый? Әйе, Кем? син. Сөйлә инде, әйдә. Ярар, ярар. Каян мондый футболкалар алып була? Синең бит инде фанаткаларың бардыр. Сиңа мин менә бу футболканы подарю, наверное, киткәч. Хәзер үк. Юк, инде хәзер. Әйдә, алмаш. Футболка әйбәт бит. Бу минем мерч. Әйе. Ничә сумга сатасың? Ничә сумга? Мин белмим, анда сайты бар. А, сайттан. Әйе, сайтында бар, әйе, үзеңнең размерыңны выбирать итеп, сайлап алырга. Ярар. Киле, тагы бер тапкыр килсәм, сезнең тапшыруыгызга. Алып килерсең. Вряд ли только килермен. Мондый нигә согласительным, даже не знаю, килермен. Әле бит бер нәрсә дә эшләтмәделәр. Пока юк, әйе. Пока бәлки сине ток белән сукмаслар гомумән. Уенның кагыйдәләре белән таныштырам сине. Миндә бар 5 сорау. Һәм бу 5 сорауга, әйе, синең дусларың җавап бирә. Синең телефон кенәгәңнән. Короче, минимум, то есть э, максимум инде 5 тапкыр гына, да бит, э, ничек. Сугачак. Әйе, нормально. Дусларың акыллымы соң болай? Ә? Дусларың акыллымы? Белмим инде. Хәзер тикшерәбез. Смотря не дус, смотря кайсына эләгерсең. Э, Дусларыңның кем икәнен әйт, һәм мин синең кем икәнеңне әйтермен диләр. Әйе. Дусларың бик акыллы булмаса, синең турыда башка нәтиҗә дә ясап куячакбыз. Ә, э, һәм сүгенергә ярый. Э, аякны болгап утырырга ярый. Тагы кайсы җирне Һәм кычкырып болгап ямьсез итеп утырырга? көләргә дә ярый. Әйе. Башка җирләрне болгасың, көлсәң дә. Шайтан кайсы җирне тагы болгап утырырга дим. Болгасың. Я, син әзерме? Юк. Ну, какая разница? Ну, әйе. Э, безне анысы кызыксындырмый, шуңа күрә без э, шалтыратма тапшыруын башлыйбыз һәм син дусларыңа э, бер генә тапкыр шалтырата аласың. Һәрбер сорауга бер тапкыр. Ә если телефонны алмаслар? Алмаслар, тагын бер шалтыратырга йөри башка кешегә. Һәм әгәр дә инде дөрес җавап бирмиләр икән, сине ток белән сугалар, дөрес җавап бирсәләр, ток белән сукмыйлар. Ай, аңладым. Ә үземме сайлап аламын? Юк, мин сайлыйм. Сайлыйбыз. Бергә сайлыйбыз. Димәк, киттек. Беренче сорау. Майордан соң кем килә? Мин э, э, майордан соң кем килә? Минме әйтергә должен? Юк, бир телефоныңны. И бәлки син бу сорауга җавапны беләсеңдер, син бит подсказка бирә аласың яңадан дусларыңа. Беләсеңме кем килгән? Мин бер дустыма шалтыратыр идем. Ләкин без әле бит кемгә? Да, минем дустым бар. Э, Равил исемле. Ага. Әйе, менә. Һәм каян син ул дустыңны беләсең? Ой, без аның белән туган, ну, туган түгел, аның э, хатыны безгә э, туган була. Ага, һәм ул белә инде. Может, белә, может, белми дә, әйтә алмыйм. Ярар, шылтырат. Так, Ярар, громкий. Ага, и телефонны якынрак китерсәң микрофонга. Телефон. Майор арты кем бара? Майор арты кем бара, иә. Мишәрчә була инде. Алло. Равилюк, сәлам. Привет, Марат. Мин хәзер э, бер тапшыруда утырамын. Э, бер минутым вакыт, бер минут вакытым бар. Бер сорауга җавап бирә алырсыңмы икән? Бирә алсаң, мине бик кат, бик поддержишь, дустым. Сорау шун, сорау шундый, дустым. Майордан соң кем килә? Подполковник. Подполковник. Дөресме? Ә? Да. Юк, юк. Пока дигән. Все, рәхмәт, брат, рәхмәт. Дөрес инде, дөрес инде, шулайдыр инде. Рәхмәт, брат, все, от души. Давай, давай. Так, синең дустың э, Равил. Бит әйе, майордан соң подполковник килә диде һәм бу дөрес җавап. Котлыйбыз. Ура! Ләкин алга таба болай җиңел булмыйчак инде. Ә, аңладым. Так, телефоныңны хәзер син миңа бир. Разблокировкадан. Ә мин парольне не помню. Я. Һәм икенче сорау болай яңгырый. Мәскәүдәге иң биек бина ничә метрлы? Ул аны мин дә белмим, ул иң биек бина нәрсә. Бина нәрсә ул? Здание. Ә, здание. Ну, здание дип әйтегез сез аны, пожалуйста, кемгә ни? Э, син сөйләшәсең бит, мин түгел. Ә, да. Әйтерсең үзең, ничек үзеңчә мишәрчә үзегезнең телегездән. Ярар, ярар. Айрат Казан. Беләме бу сорауга җавапны? Мин белмим даже кем икәнен дә. Айрат Казан кем икән? Андый Айрат Казаннар кемнәр, кем генәме юк. Э, тукта, синең ниндидер клибыңда сез ниндидер бинада төшергән идегез Мәскәүдә. Әйе, әйе. Гөлләр турында бугаймы? Әйе, бинада иде ул? Москва Сити. Шул түгел микән бер менә шул бина иң зур? Иң зур Москва Сити. Ләкин син аның ничә метр икәнен белмисең. Юк инде ничә метр икәнен. Аның ничә метр кирәк әйтергә что ли? Ну, 100 100 точно бар бит инде. Бар да бар инде, әйе. Даже 200 дә бардыр әле анда. Ага. Әйдә, Мәскәүдән, Мәскәү кешесенә шалтыратырга кирәк. Кемгә шалтыратабыз? Пу. Э, кемнәр бар анда? Алексей Воробьев. Э, ул Алмас, наверное. Син просто номерын сохранить. Юк, аның телефоны бар чынлап та, но. Менә шул Воробьев теге. Әй, Алексей Воробьев үзенең телефоны, әй, бәлки ул алмаштыргандыр инде. Тагы кемнәр бар анда? Алексей Танец, Сергач. Юк, ул точно белми, ул Сергачта яши. Так, Алина Восточный танец. Алина Восточный танец. Юк инде, Алина Восточный танец каян белсен ул әле. Бәлки беләдер. Юк, белми. Әлдә, әйдә дальше. Аня Сулейманова. Кем ул Аня Сулейманова? Аня Сулейманова. Шалтырат. Әйдә. Кем ул? Шалтырат. Минем э, дустымның хатыны. Кайда яши ул? Мәскәүдә. Ага. Монда аның теге интернет белән куллануы да бик нитәчәк, коткарачак. Тиз-тиз генә. Шалтыратабыз Аня Сулеймановага. Шалтыратмыйбыз Аня Сулеймановага. Әй, аңладык. Киттек алга таба. Шалтыратырга. Авылга шалтыратырга кирәк инде дир. Кемгә булса, әйе. Артур Иркә. Артур Иркә, Иркәнең иренә юк, вряд ли. Регина Казань. Без бу кем кем икәнен белергә тиешбез. Юк, юк. Мин үзем дә белмим кем икәнен. Монда бит инде бу Юк инде. Бу сыйфат бит инде Казан турында язылган, аның турында түгел. Әйе, Казан инде. Казан дип әйтелгән инде ул. Регина турында түгел. Минем кулым атика титә башлады. Син борчылма, борчылма. Без э, теләсә нинди номерларны укымыйбыз ич. Юк инде, Син укы. аңлап алдың. Юк инде, укы. Бабек Мамеддерзаев. Бабек бел, белмәстер инде, Бабекка шалтыратсак, наверное, вряд ли. Анда вариантлар хотя бы бармы? Или точно кирәк белергәме? И, ну, Әйдә, юк, точно, точно анда белеп тора алмый, чөнки анда уннан, ну, ничә метр белән ничә метр аралыгы иде. Так, 50 метр. Мин әйтә... Оплошность 50 метр була ала. Әйтә, әйтик да бит, Кемгә шалтыратырга дип могу подсказать? Әйе, әйдә. Хәзер әйтәм, хәзер әйтәм, кемгә соң мин Москва Ситида кем булса ишетәм. Виктория продюсер менә мәсәлән, может. Юк инде Виктория продюсер. Тагы кемнәр бар анда? Москва Сити, Москва. Вся Уфа дигән номер бар. Юк, вся Уфа. Ул телевидение ул аны беләм мин, наверное. Гагик Дудук. Кем? Гарик? Гагик Дудук. Каян андый ниләр чыга инде мин? Белмим, Гагик Дудук. Әйе, тагы соң. Кемне, кемгә соң хәзер? Бер генә секунд. Вакыт, әйе. Марат, я больше не хочу ковыряться в твоем телефоне. Әй, фотоларга кер инде анда, давай. Анда видеолар давай. Менә шунда микрофонга куябыз да хәзер. Так, кемнәр тагы бар? Әйдә, мин просто не помню, анда 1700, по-моему, не? Монда вообще бик күп. Э, Гүзәл Майдан. Гүзәл мәйдан. Юк, белмәстем. Гөлнара Абаева. Гөлнара Абаева, да. Акыллы хатын инде ул. Такты. Э, Сулейманова соң нәрсә анда телефоны не да. Яры, яры беләсең кемгә шалтырат? Әйдә шалтырат э, Рамил Сулеймановка. Иренә шалтырат. Әйе, да. Рамил. Угу. Шалтыратабыз Рамил Сулеймановка, ул безнең Мәскәүдән, я понимаю. Рамил. Да, Андрей. Андрей? Алло. Алло. Рами. Да. Алло. Да. Салям. Салям, Марат. Син Ничек хәлләр? Да, мин. Андрей бит, Андрей дидем. Сиңа Юк, брат, короче, вакыт әз, мин бер шоуда утырган хәзер, данный момент. Син должен меня выручить. Вообще пипец, короче. Братан, син бит хатның, по-моему, Москва Ситида э, работает, да бит? Э, шулаймы? Юк? Ярый, ладно, монда ни юк инде. Брат, как син думаешь, Москва Сити бит инде бездә самый зор, да бит, э, этот, как его? Здание, здание. Мәскәүдә, да бит? Зданиеме? Здание Мәскәүдә бит, сам Москва. Юк, әлдә бит Останкинский башня бар, ул аналамы? А, Останкинский башня бар, да бит? Ничә метр, как син думаешь, брат? Останкинский башня или Москва Сити ничә метр примерно? Э, хәзер уйлап багам, чо Останкинский башня. Хәзерме кирәк? Менә хәзер ук, менә хәзер ук. Мин, короче, братан, юк инде минута бит без ниттек, әле ул Андрей дип нитте. Короче, Рам, хәзер терес нитсәм, мине ток белән сугалар, короче. Әнә кулында баскан инде, да. Останкиның вроде 540 метров. 540 метров, да, Останкинский башня? Угу. Әйе, все, пока. Все, рәхмәт, брат, давай. Походу миңа пока. Давай. В общем, синең дустың кем әле исеме? Рамиль Сулейманов. 540 диде һәм бу дөрес җавап. Мәскәүдәге иң биек э, бинаның озынлыгы нәкъ менә шушындый. Соңга таба дәвам итәбез. Өченче сорау безнең яңгырый болай. Татар теле алфавитта ы хәрефе арттан ничәнче урында тора? Татар теле алфавитта. Алфавитында. Там, э, где есть э, ü, э, ң, ж. Ы хәрефе арттан я хәрефе яклап санасаң, ничәнче булып тора? Давай, телефоныгызны. Монда тиз саный торган кеше кирәк булачак инде. Ә, алфавитны яхшы белә торган кеше кирәк булачак. Татар теле. Тагы да, тагы да бер тапкыр. Ы хәрефе, буква Ы, арттан. Мишәрчә ничек була ул? Арттан. Арттан була. Арттан. Арттан, арттан була инде ул. Әй. Арттан ничәнче урында тора? А, Б, В дип санаганда түгел, ә арттан санаганда. Әйе. Дамир Муфтият. Җибәр. Да, Дамир Муфтият белә. Юк инде Муфтият белмидер. Данир Шоубес. Данир Шоубес юк инде. Татар кеше, Джамиля бар, Джамиля. Юк, белми. Кем ул Джамиля? Кыз инде. Син йөргән кызың бар что ли? Юк, просто подружка инде, знакомый. Шулай дип әйт, кыз инде дисең бит. Инде Джамиля кем ул? Кыз инде. Динар Куян. Юк, Куян белми. Динар белми. Доктор Лейлита. Юк, доктор Лейлита тоже белми. Ярар. Ярый, э, э, кой Әйт, кемгә шалтыратабыз? Койма анда ни бар, э, ничек инде? Кем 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 Так, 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 так. Сез чыгардыгызмы саны? Әйти, юк, мин әйтәм, шалтыратырга можнымы? Әйдә, әйдә, әйт. Анда э, мамасы дигән ни бар? Номер. Номер. Кемнең мамасы? Шулай син шалтырат. Ого, мин беләм кем ул. Әйе, шалтырат. Зоя. Әйе. Шалтыратабыз Зояга. Һәм э, Бер минут сөйләшә башладык. Зоя, бер минут вакытым бар. Татар теле алфавиты Ы хәрефе артыннан ничәнче урында тора? Артыннан. Арттан, арттан. Татар теле алфавиты Ы хәрефе арттан ничәнче урында тора? Либо, либо мине ток белән сугалар. Мне нужна этот ручка. Сейчас, подожди секундочку. 40 секунд есть. Ы хәрефе, бер, ике, өч. Ничән, да. Татар теле. Татар телендә ничән, э, э, татар телендә ничәнче урында тора? Арттан. 30 секунд. Если мягкий знак считать, что... Сейчас. 10 секунд. Ы хәрефе? Ы, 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 ы. Одиннадцатый. Одиннадцатый. Пока. Все, рәхмәт. Рәхмәт. Ы хәрефе татар теле алфавитта бишенче тора, арттан. Ток! О, нормально, да. Нормально? Да. Хорошо стало тебе? Яхшы бирде. Яхшы биргәч әйбәт инде. Сикертте вообще нафиг. Әй, Рукан нитә башлады. Давай телефоныңны. Ярар, так. Син соң үзең э, пробовать иткәнең бармы? Бар. Точно? Конечно, мин Әтәлем шоуда булам. Сиңа ошый? Миңа раз 10 бәргән иде. Сиңа ошадымы? Ну, андый җирдә бик ошап бетми, башка җирдә может ошап бетәр иде. Ладно, алга таба дәвам итәбез. Интересно. Һәм Нинди безнең җирдә турында дүртенче сөйлисең? сорау. Ай. А, Чакырмасаң да керә, түргә менеп утыра, бөтен өйне тутыра. Нәрсә ул? Так, ярар. Чакырмасаң да Бу керә. Татарча табышмак. А ник мамасы Зоя? Аның э, кызы э, Ләйлә. Шулай мин ул ни булса сораса, мин әйтәм, ну мамасы, ни инде дим. Кызың сорый бит димен. И э, бала инде һаман әйтә үз әйтә иде үзенә. Мамасы ди, мама дими иде, мамасы ди. Шулай язып язып та куйдык без аны. Так, алга таба барабыз. Безнең табышмак, табышмак, табышмак. Зәйнәб Фәрхетдинова. Әйе, Зәйнәб апа. Белмиме? Бу сорауга җавап. Э, бу сорауга э, тагын ничек сорау бу? Чакырмасаң да керә, түргә менеп утыра, бөтен өйне тутыра. Чакырмасаң да керә бөтен. Изи Уфа, это же на Элвин Юк. Ярар. Икром усадьба. Ул э, нинең ресторанның Бу директоры. татар түгел ич, белми. Так, киттек. Илгиз Ришат Тухватуллинның администраторы. Әйе. Белә микән? Юк инде. Или белә микән? Юк, тагы кемнәр бар анда? Илдар Хакимов. Юк, Илдар Хакимовка инде, наверное, шалтыратып тормабыз. Әйе, сайла үзең син давай. Камилла. Камила. Юк инде мин нинди юк инде Камила. Нинди Камила? Камиль Орландо Блум. Юк, Орландо Блумга тоже шалтыратып тормыйбыз. Ну, әйдә, Камо Геленджик бар. Кем ул Камо Геленджик? Мин сиңа әйтәм бит, бу телефонны кулдан алдым диген белмим. Ярар, әйдә, кеды бар, кеды. Коля. Коля. Ксения, монда гел урыслар гына, бу чынлап та синең телефоның түгел. Әйе, мин сиңа әйтәм, минеке түгел димен. Ленар Татар радиосы. О, белә. Әйдә, Ленарга шалтырат. Әйдә, Ленарга шалтырат. Галәҗевме инде бу? Шулсыдыр инде. Марат, сәлам. Ленар, брат, сәлам, хәлләр ничек? Яхшы, Мин нормально, мин брат тапшыруда бер минут вакыт бар. Э, җавапны тирес әйтсәм, тук белән нитә э, суга. Короче, мин сиңа э, шул ничек сорауга җавап бирәсәң әйбәт булыр иде. Чакырмасаң да керә, түргә менеп утыра, бөтен өйне тутыра, ул нәрсә? Чакырмасаң да керә, түргә менеп утыра, бөтен өйне тутыра, ул нәрсә? Так, тузан түгел микән? Кеше чакырмасаң да керә, җил. Түргә менеп утыра, түргә менеп утыра, бөтен өйне тутыра, ул нәрсә? Бер җавап. Тузан түгел микән? Тутыра ул нәрсә? Тузан, тузан. Тузан. Пыль. Ярар, рәхмәт, брат. Хәзер карыйбыз. Давай, рәхмәт. Ә, Ленар Галәҗев бик якын иде дөрес җавапка. Мишәр? Җил дигән иде, ләкин җилне сайламады. Тузан диде. Тузан дөрес түгел. Ай, блин. А, Ура! а, Ура дип бак шатланамы, блин, хаман, ә? У. Булды, башка сукмыйчак, чөнки соңгы сорау бик җиңел сорау. Ай, Марат, да, һәм без ару- алга таба бөтен дәвам буыннарыма итәбез. бирде. блин. Ә, Без алга таба дәвам итәбез һәм бишенче сорау бик җиңел сорау. Син бу Ә. сорауга җавапны үзең дә беләсең. Ә, Ал гөлләрем Әре, җырына те- те- Суыгыз да инде җитәбез. Әйе. Ал гөлләрем җырына төшерелгән клип Әйе. төгәл ничә минут һәм ничә секунд бара? Үзем әйтергәме Әйт тиеш? үзең, беләсеңме соң? Беләмен. Ну, без аны шалтыратып сорарга тиеш булабыз инде, барыбер. Әйе. беләсең, Күпме бара? Төгәл. Мин дә беләм күпме Кино икән. 15 кебек барган. 15 минут 47 секунд бара ул. Э, Бар Лилия Ишәк дигән номер. Кем? Лилия Ишәк. Минем номер түгел микән? Барыбер. Юк, юк, юк. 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 Лилия Казан акушер. Лилия Сиңа мондый Казан номерлар акушер юк, ул точно белми юк. Так, ярар, әйдә. Лилия Хайруллина бар менә. Ул монда Лилия булып киткән иде. Хайруллина, иә. Анарга җиткән инде. Шалтыратмыйбыз. Так. Кем синең клибыңны, әй, монда синең ниндидер бер э, фанатыңа шалтыратырга кирәк бит инде. Яисә кем төшергән аны? Ну, әйдә, Кем катнашмакчы? әйдә, Галләм әйдә. беләдер. Юк, әйдә, э, әйдә абыйга шалтыратабыз. Әйдә абыйга шалтыра. Исеме? Брат. Просто брат. Да. Бармы? Брат бар, и не брать, не брать бар. Юк, брат, брат. Алло, алло, нишлисең? Китеп барам. Кая? Короче, брат, мин хәзер шоуда утырган. Громкий связь, да, син громкий связьдә э, бар 40 секунд, ровно 40 секунд, чтобы син миңа бирдең җавап. Ал гөлләрем җырына төшерелгән клип. Төгәл ничә минут һәм ничә секунд бара? Мин беләм, син тоже должен белергә. Мин яныңда ничә мәртәбә әйткән идем аны. 15 минут 46 секунд. Тагы бер кат айт, пожалуйста. Уверенмы, точномы? 15 минут... Э, Юк, почти дөрес әйттең бит, почти дөрес әйттең. 15 минут 47 секунд. Да! Красавчик, брат, молодец, не подвел. Все, рәхмәт үзеңә. Ярый, давай, хәерле юл. Рәхмәт үзеңә. Димәк, синең братың безгә синең клибың 46 минут, ой, 46 минут. 15 минут һәм 47 секунд бар дип әйтте һәм бу дөрес җавап. Ура! Һәм сине башка ток сукмый, Марат. Рәхмәт. Рәхмәт, рәхмәт булдымы? Әйе. Марат килгәнең өчен рәхмәт, син молодец. Геройларча үттең безнең сынауларны. Барыгызга да пока. Шалтыратма, башка шалтыратма.